Bir карасан кыш кавыры кебек икенче яктан чәчәк таҗлары. Әлеге моторлыкны Татарстанның кайбер сулыкларында узган елда күзәтергә мөмкин иде. Күргәнебезчә, әлеге моторлык бу елда күзләрне иркәли. Әлеге табигый күренешне белгечләр һава торышының кискен салкынайтуы белән бәйләп аңлата. Ләкин ни кызганыч, әлеге кар чәчәкләре озак сакланмаячак. Шуңа күрә хозурланып калырга ашыгыз. Әлеге моторлыкны күрергә туристлар да, фотосурәткә төшүчеләр дә килә. Эмиль Сәлимов бу күренеш турында интернеттан укып белгән. Татарстанда шушындый табигый күренешне күзәтергә буладыр дип уйламаган идем. Шуңа күрә кичтән үземнең бүтән аппаратны заряжайтырга куйдым дагын, иртә белән торып, шушы күлгә шушы күренешне төшерергә дип килдем. Әлеге туристлар Санкт-Петербургтан карлы чәчәкләрне беренче тапкыр күрәләр. Стәүнә ул кояшта ялтырый да, төн якта кояшлы көн сирәк күренеш диләр. Очень были удивлены. Без күлдә мондый чәчәкләрне күреп шаккаттык. Үзе чәчәккә шаган, үзе кар бөртегенә, үзе шундый зур. Фотосурәткә төшердек, кайткач башкаларга да күрсәтәчәкмен. Фотография это одно, когда... Бик матур рәсемдә күрү бөтенләй икенче, үз күзләрең белән күргәч әйтеп бетермәслек хисләр уята. Когда формируется лед, Күлдә без бар җирдә дә бер тигез катмый, ярыклардан чыккан җылы һавага салкында шушындый чәчәкләр хасыл итә. Бу ел салкыннар кинәт килде. Инде кыш җитте дип әйтергә була ди белгечләр. Ләкин кар гына юк. Шәһәрдә кар катламы 1 сантиметр тәшкил итә. Гәрчә бу вакытта норма 6 сантиметр. Осадки – это самые сложные прогнозов. Метеорологларга явым төшене фаразлавы авыррак. Дөнья көнбатыштан килгән циклонның якынаюы кар алып килергә мөмкин, ләкин явым төшеп күп булмаячак. Хәзер кышларның салкын булганы юк диләр. Моны климатның җылына бару белән аңлаталар. Иң салкын кыш 1942 һәм 1978 елда теркәлә. Температура кайбер урыннарда 47 градуска кадәр төшкән. Быел һава торышы аномалияләр белән истә калачак. Мәсәлән, июнь салкын, июль бик эссе. Һава торышы нормадан 8 градуска югары була. Әбиләр шуагыда озакка сузыла. Ноябрьнең беренче яртысы җылы булса да, икенче яртысы кинәт салкынайта. Бу аграрийлар өчен файдага түгел диләр. Һава торышының кинәт салкынайтуы уҗымнарның өлешүенә китергә мөмкин. Чөнки әлегә кар юк, бу очракта аграрийлар төрле чаралар күрергә тиеш. Бу уҗымнарны тукландыру һәм кырларда кар тоту. Быел кышның бик салкын булмавын фаразлыйлар. Декабрь белән январда һава торышы нормага якын, -10, -15 градус тирәсе. Февраль һәм мартта җылырак булачак, яз айларында да җылы көннәр көтелә. Чулпан Касыймова, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы.